Эфирден алқылар вақты студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Проблемаларны хәл итүдә нәтижелер булар ма? Түбән мақтама халқы біршіған сұраулары біле ортақлашты. То, что от хозяйственной деятельности ботва, от цветов, ботва, в категорической форме все это отказали. Бүләкләү, эшләнмәләр тәкъдим итү һәм мавыктыргыч остаханәләр. Әлбәттә, Россия фәне көнен билгеләп үттеләр. Biz benim товарищ белән эшләдек аны 3 ай получается. Аның программирование C++да эшләдек. Тагын 2 ай программирование нулдән буквально ясадык менә. Россия Федерациясының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Ознакайда Хәбиб Баянов истәлегенә мемориаль тақта куелды. Шушында туды, шушында үсте инде, шушында соңгы юлга заттык инде безне. Гомер буе шушы авылына багышлады. Әлмәтнең 4 бөек ватан сугышы ветеранына районның мактаулы гражданины исемен биреләчәк. Карар шәһәр һәм район депутатлар советының чираттан тыш уртак сессиясендә кабул ителде. Очрашуда депутатлардан тыш хукук саклау һәм күзәтчелек органнары җитәкчеләре, шулай ук башкарма комитеты вәкилләре, шәһәр һәм район активы катнашты. Көн тәртибендәге беренче мәсьәлә буенча Әлмәт районы мактаулы граждан турында нигезләмәсенә үзгәрешләр кертелде. Икенче сорау бөек ватан сугышында катнашкан 4 кешегә Людмила Березова, Николай Федотов, Минисия Сабирова һәм Анатолий Соколовка мактаулы исем бирү. Депутатлар бу тәкъдимне бер тавыштан яклап тавыш бирде. Түбән мактама бистәсендә муниципаль берәмлек башлыгының хисап җыелышы узды. Җыенда Вячеслав Сенин узган елга нәтиҗәләр ясады һәм агымдагы елга планнар билгеләде. Шулай ук халык һәм хакимият арасында турыдан-туры диалог булды. Һәркем үзен борчыган сорауларны бирә алды. Если в ходе доклада будут вопросы, прошу в секретариат вопросы задавать, они запишут, протокол все занесут. Торак пункт составына Түбән мактама шәһәр тибындагы бистә һәм Тихоновка авылы керә. Узган ел бюджет керемнәре 64 миллион сум тәшкил иткән. Алар торак коммуналь хуҗалыкка, мәгариф, мәдәният һәм гомум дәүләт мәсьәләләренә тотылган. Җирле халыкның хезмәткә сәләтле өлеше төзелештә, бюджет өлкәсендә, нефть тармагында һәм шәхси эшмәкәрлектә эшли. Агымдагы елга бурычлар урамнарда энергияны саклый торган яктырткычлар урнаштыру, балалар һәм спорт мәйданчыкларын булдыру һәм ремонтлау, үзара салым акчасына юллар һәм тротуарларның торышын яхшырту буенча эшне дәвам итү. Шулай ук дренаж канализациясе белән эшләү дә планлаштырыла. Җирлек башлыгы Вячеслав Сенин үз чыгышында демографик вәзгыять белән дә таныштырды. Кызганычка каршы, кеше саны ел саен кими ди ул. Поселение включает 70 улиц. Җирлектә 84 күп фатирлы йорт, 2709 шәхси хуҗалык, озынлыгы 58 км булган 70 урам һәм 37 тыкрык бар. Даими рәвештә эшләүче 6341 кеше, 2411 пенсионер һәм 2547 бала яши. Узган елда 38 бала туа, 111 кеше үлә, 269 кеше күчеп килә, 385 китә. Умерло 111 человек. Прибыло 269, убыло 385. Түбән мактама ветераннар советы эше турында Роза Кырнаухова сөйләде. Бүген бистәдә 2411 пенсионер яши. Сугышларга, локаль конфликтларга катнашы булганнар һәм радиация хәрәкәтләрен бетерүчеләргә аеруча игътибар бирергә тырышабыз ди. Кызганычка каршы бөек ватан сугышында катнашучыларның соңгысы узган ел вафат була. Үсеп килүче буын белән дә зур эш алып барыла. Советом ветеранов организовывались, проводились такие... Ветераннар советы тарафынан яшь буыны патриотик тәрбиягә юнәлдерелгән чаралар даими оештырыла. Мисал өчен хәтер дәресләре, батырлык сәгатьләре, Россиянең хәрби дан көненә багышланган очрашу, төрле акция һәм башка чаралар. Безнең өчен бу мөһим юнәлеш. Час памяти, посвященный Дню воинской славы России. Аннары ачык турыдан-туры диалог булды. Халык борчыган проблемалар белән уртаклашты. Алар арасында зияратны киңәйтү, Тихоновкада тукталышның торышы, Сукбай этләрнең саны артуы, Нуриев урамындагы чүплекне бетерү, балалар мәйданчыклары өстеннән электроэнергия чыбыкларын алып кую.
Шулай ук үз хуҗалыгы белән яшәүчеләр күп булганга, шүп чыгару проблемасы бистәдә кискен тора. Кешеләр үстергән яшелчәләрнең шүпләрен дә ташларга урын юк. Ташлаган очракта да Гринта компаниясе алып китми дип зарлана. Они забирают только Алар бары кулланылган бедрев кагазын һәм кухняда барлыкка килгән шүпне, мисал өчен бәрәңге шүпләрен генә алалар. Әҗәй көне бит без яшелчәләр үстерәбез. Аларның сабаклары кала, агач ботаклары, буларның берсен дә алмый шүп чыгаручы компания. то, что от хозяйственной деятельности ботва, от цветов, значит, ботва, в категорической форме все это отказали. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Айдар Каюмов минутында әлеге проблеманы хәл итеп булмый дип билгеләп үтте. Галия Әкбарова Тихоновка авылында су үткәргечнең начар торышына азарланды. Урамда казылмаган урын калмады инде ди ул. Наш водовод мало того, что он старый. Безнең су үткәргеч иске һәм тутыккан. Эшчеләр ул бөтенләй эксплуатациягә яраклы түгел диләр. Өстәмәл водоканал директоры миңа ул су үткәргечнең предприятие балансында түгел дип тә әйтте. Шуңа ясамыйлар. Этот водоканал на предприятии, на балансе предприятия не находится. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары билгеләп үткәнчә, бүген районда су үткәргечләрнең 61% тузган һәм авария хәлендә. Бу юнәлештә эш алып барыла. На данный момент формируется программа. Әлеге вакытта программа төзелә. Ул федераль программа. Михи шиксез аны Тихоновканы да үз эшенә аламы икәнен һәм водоканал балансында булмаган нинди су үткәргеч икәнен ачыклармын. Әлеге юнәлеш буенча эш алып барыла. Не на балансе я уточню, конечно. Но как бы в целом в этом направлении работа ведется. Барлык мәсьәләләр дә алга таба хәл итү өчен беркетмәгә кертелде. Азнакай районы Кәкри елга авылында Россия Федерациясының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Татарстанның атказанган агрономы, Азнакай муниципаль районының почетлы гражданины Хәбиб Баянов истәлегенә мемориаль такта куелды. Хәбиб Әгъләм улы Кәкри елга авылында туып, шул җирлектә урнашкан Марс хуҗалыгында башта агроном, аннан хуҗалык җитәкчесе булып тырыш хезмәт куйган. Бөтен гомерен туган җиргә, туган халкына хезмәт итүгә багышлаган зур хөрмәткә лаек шәхес. Тантанада район җитәкчеләре, мәрхүмнең тормыш иптәше, балалары һәм туганнары, хезмәттәшләре, авылдашлары катнашты. Хәбиб Әгъләм улы Баянов 1950 елның 8 февралендә Азнакай районының Кәкри елга авылында туа. Максим Горький исемендәге Казан авыл хуҗалыгы институтын тәмамлый, бөтен гомерен авыл хуҗалыгында эшләүгә багышлый. 1972 елдан хезмәт юлын туган авылында Марс колхозында баш агроном булып башлый һәм 1986 елдан башлап 26 ел бу хуҗалыкны җитәкли. Тормыш иптәше Серина апа белән тату гаиләдә бер ул һәм бер кыз тәрбияләп үстерәләр. Минем әти инде Баянов Хәбиб Әгъләм шушы авылда гомер буе эшләгән кеше. Шушында туды, шушында үсте инде, шушында соңгы юлга озаттык инде безне. Гомер буе шушы авылына багышлады. Менә бүген инде шушындай тантаналы момент, аны инде мактаулы почетный тактачалар. Мен инде аңа бу хөрмәткә лаек дип уйлыйм. Һәм инде шушы тактан ачучы җитәкчеләребезгә, катнашкан кешеләргә зур рәхмәтем белдерәм. 45 yıl birge ömür geçirdik. Allah'a şükür evet yaşadık. Onun babalarını üstürüde yardımı çok buldu. Onlarını hizmet için gadir etip üstürge tırıştı. Чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашып, Ләбиб Баяновның кабатланмас шәхес булуын ассызыклады. Biz аны бик нык хөрмәт итәбез, бик нык ярата идек. Бөтен халык аны ярата. Районыбызның җитәкчеләре, ветераннар хөрмәт итә. Хезмәттәшләре билгеләп үткәнчә, нәкъ менә Ләбиб Баянов җитәкчелек иткән чорда авыл җирлегендә күп эшләр эшләнгән. Баянов эшләгән вакытта без районыбызда берничә тапкыр иң зур уңыш алырга ирештек. Агроном булган вакытта. Аның хезмәте әйтеп бетгесез. Авыл җитәкчесе булган чагында авылыбызда бик зур эшләр эшләнде. Иң беренчесе безнең халыкны зәңгәр ягулык белән тәэмин итүдә башлап йөреп авылыбызга зәңгәр газ кирде. Яңадан авылыбызда аның әтисе исемендәге Әгъләм мәчете төзелде. Хәбиб Әгъләм улын искә алып җылы сүзләр күп әйтелде. Чарада катнашучылар районда 65-нче мемориаль тактага чәчкәләр салдылар. Хәбиб Баяновка иртәгә 75 яшь тулган булыр иде. Бүген аның исеме мәңгеләштерелде һәм Кәкри елга авылында яшәүчеләр күңелендә ул һәр вакыт сакланыр. Илмира Шәрифуллина, Дилназ Хоснуллина, Рөстәм Әкбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Моңсар әдәби берләшмәсе инде 40 елдан артык шигърият яратучы бөгелмәләрне берләштерә. Яңа башланып киткән елда да алар үз иҗат эшен дәвам иттерәчәк. Поэзия кичәсендә Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Кичәне Моңсар исемле шигырь белән башлап җибәрделәр. Бу аңлашылады. Чарага шигырь яратучылар, язучылар җыелган. Барысы да Моңсар әдәби иҗат берләшмәсе әгъзалары. Күпләре биредә үзләренең иҗат җимешләрен тәкъдим итә. Рәмзия Галимова бу юлы бөгелмәләргә яңа шигырьләрен укырга җыена. Күңел байып кайта, монда килгәч. Сүнгән ялкыннар кабынып китәдерләп, бик рәхәт. Поэзия кичәсен планлаштырып оештырганнар. Биредә бакыйлыкка китүчеләрне дә искә алалар. Мәхтүм Мустафин, Сәлах Шәрипов, әлеге исемнәр һәр бөгелмәлегә Шигырь язучылар очрашуы киләчәккә план кору белән дә бәйле. Безнең бүгенге очрашуыбыз инде яңа елда планнар, ничек иттереп эшлибез, нәрсәгә багышланган шигырьләр язабыз. Һәм инде менә соңгы очрашудан бүгенге очрашуга кадәр кемнәр нинди шигырьләр иҗат иткән, менә аларның иҗатлары белән танышабыз. Бөек җиңүнең 80 еллыгына без хәзер әзерләнәбез. Менә ул турда да ветераннарыбызның иҗаты белән танышып китәбез. Аларның язган шигырьләре һәм киләчәктә җиңү бәйрәмен нинди шигырьләр белән, нинди язмалар белән, нинди эсселар белән каршы алачакбыз. Менә шул турда да безнең бүгенге очрашуыбызда сөйләшү булачак. Чарада катнашучылар арасында яңа гына сәхнәгә чыгып үз шигырьләрен укучылар да бар. Зөлфия Килдиярова шуларның берсе. Гомер буе мәктәптә укытучы булып эшләгән ханым каләм тирбәтергә дә ярата. Бу эшне күптән түгел генә башлап җибәргән. Күптән түгел генә әле иҗат эше белән шөгыльләнә башладым. Сирәк кенә шунда үземнең күңел эшен язгалым. Тематика инде мәңгелек тема инде мәхәббәт, аннарысын бәйрәмнәргә багышланганнар. Хикәяләр дә язгалым. Мин мәктәптә татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләдем. Эшләгән вакытта билгеле анда мөмкинлекләр дә булмады, вакыт та җитмәде. Менә лаеклы ялга чыккач, төрле вакытлар була. Менә күңелгә хисләр тулган вакытта язгалым. Моңсарлылар моңаеп утырга яратмый. Алар һәр вакыт күтәренке күңелле. Кичәне дә җырлап биеп уздырдым. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 8 февральдә Югары нефть мәктәбендә тантаналы шартларда Россия фәне көнен билгеләп үттеләр. Очрашу кысаларында бәйрәмгә катнашы булганнарны бүләкләү, яшь тикшеренүчеләрнең эшләнмәләрен тәкъдим итү һәм фәнни таны белү остаханәләре узды. Нефть югары мәктәбе фойесында килүчеләрне фәнни казанышлар күргәзмәсе каршы алды. Биредә кунаклар нефть чыгару өлкәсендәге инновацион эшләнмәләр белән танышты. Үз эшләрен Открытие исемле проект мәктәбендә тәкъдим итте. 17 укучының 14 эшләнмәсе арасында яктылык генераторы, адреслы органайзер, видео уен, велосипедчылар хәрәкәте турында кисәтү җайланмасы моделе һәм башкалар. Дамир Авзалетдинов дусты белән манипулятор робот ясый. Эшләнмәне җиренә җиткерергә барлыгы 5 ай китте ди ул. Бу идея барлыкка миңа килгән инде. Без минем товарищ белән эшләдек аны 3 ай получается. Аның программирование C++да эшләдек. Тагын 2 ай программирование 0-дан буквально ясадык менә. Бу проектны алдынгы нефть инженерлык мәктәбе гамәлгә ашыра. Аларга фәнни белемнәргә кызыксынуны үстерүгә ярдәм итә торган интерактив атмосфера тудыру мөһим була. Самое главное для детей, я считаю, Минемчә, әлеге проектта балалар өчен иң мөһиме нәтиҗәсе билгеле булмаган урынга бара белү күнекмәсе. Алар биргә үз эшләнмәләре белән килделәр. Өлкәннәргә кыюлык җыеп тәкъдим иттеләр. Әле араларында авторлык хокукы өчен борчылабыз диючеләр дә бар иде. Ә бу балаларның үз эшләнмәләренә җитәрлек олы караш булуы турында сөйлим. И это уже круто. Это говорит о том, что достаточно взрослый взгляд у детей к своим разработкам. Катлаулы процесслар турында гади итеп укучыларга фәнни танып белү остаханәләрендә дә сөйләделәр. Укучылар өчен 12 тематик маршрут әзерләнгән. Һәр кайсы университетның фәнни эшчәнлегенең бер юнәлешен ачты. Биредә укучылар нефть югары мәктәбе галимнәренең энергетика, экология, яңа технологияләр һәм тотрыклы үсеш белән бәйле глобаль бурычларны ничек хәл итүләрен беләләр. Бу мастер-классларның максаты балалар өчен безнең галимнәрнең ни белән шөгыльләнгәнен күрсәтү. Белгәнебезчә, бүгенге көндә нефть югары мәктәбе ул дөнья күләм кампус һәм дөнья күләм тәҗрибәләр ясый торган зур уку йорты. Һәм күп кенә балалар аңламый галимнәрнең монда ниләр эшләгәнен. Без аларга бүген 12 төрле мастер-класс тәкъдим итәбез. Мы сегодня отмечаем
большой праздник. Для нас это праздник двойной, чуть попозже об этом скажу. Бейрам күнде бүлеклеу тантанасы да узды. Нефть югары мәктәбенең беренче проректоры Юрий Василенко билгеләп үткәнчә, Россия фәне көннән тыш уку йорты лаеклы университет статусын алуның 1 еллыгын да бәйрәм итә. Узган ел эчендә югары нефть мәктәбе мәйданчыгында федераль әһәмияткә ие зур чаралар уза. Студент, укытучы һәм галимнәр үсеше өчен яңа шартлар тудырыла. Югары белем дәрәҗәсен үстерүдә һичшиксез Татнефть компаниясе белән хезмәттәшлек зур роль уйный. Достижения есть. Еще больше у нас впереди. Казанышларыбыз һичшиксез күп. Безнең алда әле зур планнар. Университетны үстерүнең яңа 2нче елына без зур өметләр һәм зур теләк белән барабыз. С большими надеждами, с большим желанием и с большими перспективами. Фәнгә катнашы булганнарга тантаналы рәвештә квалификация күтәрү турында таныклык, сертификат һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Кадыргулова Алсу Анисовна. Высшая школа нефти создает большие условия для развития студента. Я очень рада, очень, на самом деле, неожиданно и правда рада. Куратор группы 3161 Зарипова Регина Наэлевна. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.